1961 елны укырга кирдек. Инде шактый вакыт театр училищесі ябылып торган иде. Һәм без ничек дип әйтим, беренче студентлар булды ул вакытта. Рус группасы һәм татар группасы. Менә уйлап карагыз, ул вакытта 360 гариза булган диделәр. Ну яртысын рус группасына дип алыйк. Яртысын 180-і безгә булсын әйтик. Аның инде 20 студент алалар диделәр, 18-не алалар, бер 2-не кандидат итеп. Менә без шунда инде укып чыктык, битердик. Кирдек biz менә 20 кеше әйтик, име? Битердик 6 кеше. Эшләдек театрда, ишәү, менә Тинчурин театрында Наил Шәйхетдинов һәм Академия театрында Наил Әйүпов белән без. Без жараштык Мәсгуд абый белән. Башта ул Вахитов клубында Идия абый, Султанов җитәкчелек итә иде. Җитәкчебез. Ул миңа киткәндә әйтеп китте. Сиңа укырга кирәк инде, Халим. Син артист булыр өчен тугансың, ләкин ни буең юк, ни кыяфәтең юк дип әйтеп китте инде ул миңа. Шуңа ул китте, менә 1-2 елдан минем бу инде шундый әзрәк үсеп киттем шикелле. Театр училищесы стандартына туры киләдер. Һәм без Мәсгуд абый белән очрашкач, ул мине әзерләде. Мин шулай итеп имтиханны уңышлыгына тапшырып, беренче турны үттем. Һәм икенче турны үткәч, миңа Шираздан абый чакырып, комиссия утыра, өстәл артында чакырып, син 3нче турга килеп торма, син кабул ителдең дип әйтте. Мин шуннан эштән инде киттем, эштән увольняться итеп биреп, аннан соң 1 декабрьдә укырга килдем. Һәм әйтергә кирәк, мин училищеда бик яратып укыдым. Минем училищедагы укытучыларым алар гаҗәп. Шираздан абый Сарымсаковның исемен генә әйтми тора. Ул безнең курс җитәкчесе иде, акторлык усталыгы буенча укытучы иде, тел буенча укытучы минем Габдулла абый Шамуков иде. Габдулла абый Шамуков, уйлап карагыз. Үзе мәсьәләләр яза, үзе һәр вакыт даими рәвештә сәхнәдән чыгыш ясый, нәфис сүз белән. Һәм Шираз абыйның ассистенты булып данлыклы, атаклы Хөсәйн абый Уразиков. Менә нинди укучыларда укыдык, һәм мин анда укуым белән үземне шундый педагогларда укуым белән үземне бик бәхетле саныйм. Анда бүтән укытучылар, мәсәлән, татар теленә, татар әдәбиятыннан безне университеттан профессор Вахит абый Хаков укытты. Инде теге зарубежный, чит ил әдәбиятыннан мин Татьяна Александровна Геллерны бер кайчан онтачак түгел. Безнең авыл малайларын беләсезме? Чит ил әдәбиятын яратып укырлык дәрәҗәгә җиткерде. Аннары Усманова Роза ханым. Усманова ансы театр тарихы буенча менә инде укытучылар иде. Мин бик яратып укыдым һәм 65нче елны инде без укуны тәмамладык. Гәрчә аңа кадәр мин 2нче курста Фаҗигали юлда дигән спектакльдә бер кичәрәк кенә роль уйнадым. Аннары 3нче курста Шапкалар дигән спектакльдә Зимагур Тимергали уйнадым. Һәм 4нче курста инде тормыш чорында теге җырчы гармончы егет Каюмны уйнарга туры килде. Һәм педагоглар дигәч тә иң беренче әлбәттә Шираз абый Сарымсаков. Искә төшә. Ул шул кадәр мәгълүматлы, эрудицияле, күп укыган һәм тормышта мәхәббәт шундый. Һәм искиткеч зыялы шәхс иде. Мин ничә ел укып, Шираздан абыйның бер кайчанда тупас, дурфа сүз әйткәнен хәтерләмим. Шул кадәр тәрбияле педагог. Һәм әлбәттә безгә аның йогынтысы булды. Һәм Габдулла абый Шамуков, ул шул кадәр сәнгатькә, телгә, телнең матурлыгына гашыйк булган кеше. Ул сүзнең төсен, исен, менә авырлыгын тоярга иратты безне дип әйтә иде. Сүзди мамык шикелле җиңел дә булырга мөмкин, каз мамыгы шикелле, кургаш шикелле авыр да булырга мөмкин. Һәм бик хәтеремдә ул безне мәсәл укыган анда бит инде телдән өйрәнгәндә проза, шигырь, анда поэзия һәм мәсәлне бик шундый итеп укыйды. Без аны көләдер инде. Ишәкне сөйләгәндә ул ишәккә әверелә. Буры булса усал бүрегә, төлке булса төлке булып. Һәм уйлыйм, ул безгә бик дөрес, бик профессиональ тәрбия бирде. Уйлыйм, яны рәхмәт. Инде
Хусейн абый, ул бит беләсезме, ул шул кадәр тормышчан артист иде. Ул сәхнәдә шул кадәр тормышчан яши иде. Тормышның үзеннән дә чынрак итеп күз алдына килә минем уйный иде ул. Әлбәттә, Шираздан абый режиссер буларак, ул бит шул кадәр атаклы, масштаблы уйлый торган режиссер иде. 56 елны Мәскәүдә декадада безнең театрга милли театрлар арасында беренче булып Ленин орден алды. Һәм гастроль Мәскәүдә мин ул вакытта инде әле авылда гына, ләкин һәр вакыт матбугатны карап бара идек. Инде мин 9-нчы класста идем ул вакытта. Шаулап, гөрләп үткән ул анда катнашкан артистлар менә гомере буе сөйлиләр шуны. Безнең директорларыбыз башта әле Мәскәүдән шепкен училищесын бетереп кенә кайткан Дамир Бәдретдинов дигән җегет иде, ләкин ул озак эшләмәде, 1 ел эшләгәннән соң аны алыштырдылар һәм безгә Арнольд Львович Шапир дигән кеше килде. Ул килүгә, беләсезме, училищега тулай торак тапты. Училищеда безгә шөгыльләнергә, укырга, здание сөйләште. Һәм ул бик эшлекле шәхес булып чыкты. Мин аны да, ул да инде бу дөньяда юк. Аны да рәхмәт сүзләре белән искә алам. Барыбызның җирдә нинди теләкләрегез бар, нинди нәйләрегез бар дип сорау бирде. Без әйтәбез, иң беренче студентларга, стипендия алмаган студентларга стипендия күп түгел анда ул. Дин инде повышенный иде, 20 тәңкә, повышенный 20 тәңкә. Уйлап карагыз. Анда ул 14 сум иде тиен. Театр яшәвен дәвам итә. Театр ул мәңгелек. Театр яши, ул тер организм шикелле һәр вакыт. Менә аның артистлары да үзгәреп тора. Уйнау манерасы да бөтенләй үзгәрә. Режиссура үзгәрә. Драматургия да шулай ук. Һәм театр яшәвен дәвам итә.